Юк, бұның булуы мөмкин түгел. Чөнки без большевиктарда, меньшевиктарда түгел. Без башкорттар. Без бұл бәхәскә кысылырга тиеш түгелбез. Безнең бурыс шәхси һәм мөлкәти хәвефһезлегебезне һаклау. 2 миллионга якын булган башкорт халкы төрле оятһыз авантюраларда уенсык түгел. Киресенчә, борындан килгән ата-бабаларының ер-һыуларына үзе хуҗа булып, сәяси һәм мәдәни яктан ирекле, үзенең рухи яктан кыйммәтле нәмәләрен үзе һаклай алырлык. Башкортстанның яшәешенә куркыныч тудырган элементтарны Башкортстанга күсерүләрен туктата алырлык үз аппаратын булдырган көчле ил булырга тиеш. Не случайно Валиди считается не только отцом-основателем Башкирской республики, но и одним из основоположников российского федерализма. Именно по образу и